Татарстан президентының Якутияга эш сәфәре чараларга бик бай булды. Иң элек Рөстәм Миңнеханов Айсен Николаев белән танылган якут совет язучысы Платон Аюнский һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Аюнский якутларның туган телен өйрәнгән беренче галим. Саха Республикасында аның исемендәге дәүләт премиясе бар. Ул әдәбият, мәдәният һәм архитектура өлкәсендәге казанышлар өчен бирелә. Забор сделан по аналогии с Кул-Шарифом. Татарстанда шагыйрь Муса Җәлил исемендәге премия бар, ә аның һәйкәле Якутскида куелачак. Бүген монда Казан дип аталган яңа скверга нигез салдылар. Ул Якутскидагы татарлар өчен аеруча истәлекле урын булачак. Монда якташлар очрашачак, туган телдә төрле чаралар узачак. Соңрак Рөстәм Миңнеханов һәм Айсен Николаев видео элемтә аша Верхоянский шәһәрендәге гибридлы электр станциясен кулланылышка кертүдә катнаштылар. Бу шәһәр Якутскидан 700 чакрым ераклыкта, төньякта урнашкан. Ул җирдәге иң салкын урыннарның берсе булып санала. Анда теркәлгән иң түбән температура -67 градус. Шундый шартларда 1100 кеше яши. Электр станциясен НЛ тоешмасы төзегән, аларның Казан белән Яшел Үзәндә 2 җитештерү мәйданчыгы бар. Вдвойне приятно, что в этом проекте принимает участие татарстанская компания. Я хотел пожелать и попросить, чтобы они более активно в Якутии работали. Значит, это рабочие места, это продвижение ваших технологий. Татарстан президенты Якутия татарлары белән дә очрашты. Хәзер монда 8 меңнән артык милләттәшебез яши. Рөстәм Миңнеханов ике республиканы этник тамырлар, охшаш тел һәм мәдәният берләштерүен билгеләп үтә. Әлбәттә, безгә дуст булырга кирәк. Без төрки халыклары һәм безнең борын-борыннан без туганнар. Эшләрегез уң булсын, исәнлегегез яхшы булсын, безнең белән тагыз элемтәдә булырга насыйп булсын сезгә. Голодным не будет. Вот опять здесь кошер, посмотрите, какие... Президент татарларда кунакта дип аталган күргәзмә белән дә танышты. Ул Алабуга дәүләт музей тыюлыгы фондындагы экспонатлардан төзелгән. Күргәзмә Якутиянең милли сәнгать музеенда эшли. Шулай ук бүген Татарстанның архив эшләре буенча дәүләт комитеты һәм Саха Республикасының мәдәният министрлыгы арасында хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Иң беренче булып уйладык безнең үзебезнең якутлар турында. Чөнки иң күп документлар татарлар монда күчтеләр. Татарлар безнең бик күп җирләрдә катнаштылар һәм безнең бик күп ученый, тарихчылар монда килделәр. Алар турында безнең архивларда алар турында бик күп мәгълүмат бар. Шуны безнең бергә туплап, алар турында китаплар чыгарырбыз дип уйлыйбыз. Якутиягә исә Татарстанның архив документларын цифрлаштыру тәҗрибәсе кызыклы. Милли мәгълүмат чараларын ничек саклап калырга, бу өлкәдә нинди проблемалар бар? Бу хакта бүген Татарстан һәм Якутия журналистлары очрашып сөйләште. Якутиядә хәзер 216 мәгълүмат чарасы бар, 10 телевидение, 36 радио, 103 басма матбугат эшли. Алар матбугат чараларын телне саклау чарасы буларак куллана. Ике республика өчен бу өлкәдә проблемалар уртак. Телне саклау, журналист кадрын әзерләү, милли телдә эшли торган һәм безнең милли телдә эшли торган бөтен матбугат чараларын үстерергә, һәм аларны укытучылар, караучылар, тыңлаучыларга җиткерергә һәм бергәләп эшләргә, һәм бергәләп безнең милләтне һәм безнең халыкны телне сакларга. Менә шул рәвештә бергәләп эшлибез инде, алышабыз, фикер алышабыз, тәҗрибә алышабыз һәм киләчәккә яңа адымнар белән барачак дип уйлыйбыз. Очрашуда Татарстан һәм Якутияның журналистлар берлекләре, шулай ук ике республиканың матбугат чаралары арасында яңа килешүләр имзаланды. Бу эшне без күптән алып барабыз. Безнең соңгы елларда инде бу 4нче меморандум без казах дусларыбыз белән, Башкортстан белән, Чувашия белән меморандум төзегән идек. Менә хәй якут дусларыбыз. Безнең тарихыбыз уртак, без тугандаш халыклар, телләребез бик охшаган бер-беребезгә. Следующая комната принадлежит не... Рөстәм Миңнехановның Якутскидагы эш сәфәре Мәңгелек туңлык патшалыгы музей комплексында дәвам итте. Ул 2005 елда ачылган. Монда температура -4 градустан да югары күтәрелми. Ул ел дәвамында эшли торган, туристлар арасында бик популяр булган комплекс.
Якутскидағы опера һәм балет театры сәхнәсендә Татарстан сәнгать осталарының концерты гөрли. Монда Рөстәм Миңнеханов Якутия халкын республиканың 100 еллык юбилее белән тәбрикләде. Былтыр бик матур гына шундый Саха Якутия көннәре Казанда булды. Безнең республиканың 100 еллыгын үткәргәндә. Бүген без монда сезнең зур бәйрәмегезгә килдек. Һәм сезнең һәммәгезгә дә исәнлек, саулык теләп, республикагыз гөрләп торсын. Безнең арада мөнәсәбәтләр яхшы булсын. Концертны да ике республика бергәләшеп әзерләгән. Сәхнәдә иң яхшы иҗат коллективлары, танылган артистлар чыгыш ясады. Илгиз Шәкүров, Алия Хәйретдинова, Марат Хөсәенов, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа гасыр каналы.